Bir очракмы ул, әллә шулай язылганмы? Кеше үзенә вакыт-вакыт биргәли торган сорау бу. Бәлки кеше ул очракларны үзе тартып китерәдер. Үзенең гамәлләре, уйлары, тойгылары белән. Чөнки вакыт узгач, кайбер гаҗәп тоелган хәлләрне сүтеп карый башлагач, әллә ничек бик табигый булып чыга. Һәр очрак үз урынына кереп утыра. Кемдер моңа шөкер итә, кемдер озак вакыт кичсә дә, кабул итә алмый изалана. Очраклы хәлләр турында сүз башлау юкка гына түгел. Кемнең тормышын алып карасаң, тапшыру эшли башласаң да, килеп чыга андый вакыйгалар. Татарстанның халык артисты Рөстәм Закировның сәхнәгә чыгуы, җырчы булып китүе дә бер караганда, бер очраклы кешенең каршысына чыгудан очраклы гына башланган сыман. Әмма нәкъ менә шул бер сүз, бер киңәш, бер кеше дип кенә караган мизгелләрдән тора да икән инде ул тормыш дигәнең. 88 елда беренче тапкыр авылдан килеп, менә ул Бүтән Союз татар аны Абдулла Тукай исемендә филармония местесе культура белән культура министрлыгы белән бергә эшләделәр. Мин беренче тапкыр килеп җырладым анда. Анда 64 кеше катнашты 88 елда. Мин 88 елда ул конкурска киләсе түгел. Менә шу безнең күрше авылдан Фәрит абый Гатауллин беренче менә шул мине үрнәктә кылып ташлaganda автотранспортчылар бәйрәме бар иде. Бар, әлдә бар ул октябрьдә шушы Оланда главный инженер булып эшләде. Мине авылдан махсус машина җибәреп, мине чакырып, мин анда баян белән уйнап җырлаганнан соң, әле ул миңа шушында чыгыш ясаганнан соң профсоюздан күпмедер күләмдә акча бүлеп биреп, мин аны Фәрит абый миңа бирә, мин аңа кире бирәм, ул миңа бирә шулай итеп, бу сиңа дип каралган акча дип, шундан соң беренче акчаны шунда җырчы буларак шунда эшләдем мин. Әйтик 88 елның октябрь айында. Ише шунда концерт узганнан соң автотранспорт өлкәсендә эшләүче җитәкчеләр җыелып, инде шушы бәйрәмнең матур үтүен билгеләгәндә, миннән ул социалистик Татарстан газетасы, хәзерге Ватаным Татарстан газетасында чыккан иде, шундый конкурс үткәрелә дип. Мин шунда утырганда Фәрит абый, син шул конкурска барырга гаризаңны яздыңмы диде. Минем шикелле кешеләр ничә берсеннән анда дип мин шулай үткәрдем дә, аннан соң инде үрнәк клубында эшләгәндә мин сәгать 5-нче яртыда ташка төшәм. Фәрит абый ул эштән кайта. Аннан соң машинадан кайта да, туктый да, син гаризаңны җибәрдеңме әле? Гоголь урамы дүткә. Мәтәм юк. Шуннан соң тагы икенче көнне җибәрдеңме? Шуннан соң икенче тапкыр, шуннан соң өченче тапкыр күргәндә, давай җырларның исемен яз. Мин үзем итеп бирәм диде дә, шуннан соң шу Фәрит абый 88 елда итеп бирде гаризаны. Мин барып җырладым. Ул мине 88 елның 21 декабрьме, 19 декабрьме электричка белән минем белән утырып барды. Ул Тинчурин театры бинасында узданың беренче икенче туры. Менә син шушында бүген җырлаячаксың, мин кич белән киләм. Менә шушы конкурста мин катнаштым да, дипломат булдым. Аннан соң 64 кеше катнаштым да, ул елны 88 елда катнашканда беренче лауреат булганда бүгенге көндә Татарстанның халык артисты Асаф Алиев, икенче лауреат булды Зөһрә Шәрифуллина, һәм өченче лауреат булган Венера Ганиева. Мин шушы 3 лауреат арасында 7 дипломат билгеләделәр. Мин авылдан килеп дипломат булганнан соң, менә шунда үзем уйнап җырлаганда иске диге Боз сарайы безнең Сум янындагы шунда үтте гала концерты, анда 4000 кеше. Мин анда Мәскәүнең бәйрәм ансамбленнән килгән үземнең начарак кына баяны минем. Аның яхшырак баяны, шул абзыйдан баянны алып торып, инде чыгарырга бер номер кала, реминне кыскартасы бар, үзем калтырыйм, реминне көчкә эләктереп, шуннан соң шушы халык ки 4 ел авылы кийин җырладым мин анда. Аннан соң туган ягыма дип безнең Арча турындагы җырны башкарганнан соң минем әле дә менә шунда авылдан килеп чыгыш ясаганнан соң, җырлаганнан соң андый алкышлар ишеткәнем юк. Менә шул 4000 зал шул хәтле
алкышладым. Мен ничектер ул миңа бик авыл малайына бик не булды инде. Мен бүтүнөй мен әллә нәрсә булды ул миңа. Менә шул гатны яраттылар мен анда. Андан соң инде мен әгәр дә менә шу 88-дә Фәрит абый әйтик, шушы 21 яшьлек җегетне җитәкләп Казанга алып килмәгән булса җырларга дип. Мен дә укырга Мусфакка кергәннән соң да миндә ниндидер бер ни ачылды менә теге курыкмау. Сезнең игътибарыгызга Мансур Шейхапов сүзләренә язылган җырны башкарып үтәм композитор Марсель Ивановкага җырның исеме «Кыр казларын» бергә каршылыйк. Yazılar bilen yazılar taşıp giler, yazılar bilen siyu başlanar. Kırk yazıları bulup gülgedesin, yütten bir gibi yütten yazmışım. Bağın nice yıllar karşılardı, bu basılmadan yazılı yalnızım. 1989-да инде Рөстәм педагогия институтына, музыка факультетына укырга керә. Музыка укытучысы булып авылга кайтып китәсе егет бүтән татар дөньясын шаулатып 1993 елда татар җыры конкурсында гран-при ала. Рөстәмгә үз көченә ышанып, юлын җыр сәнгатендә дәвам итәргә бер билге, бер этәргеч була ул. 93 елда миңа иң зур җиңү китергән гран-при алдык без анда. Алдым менә баянчы Азат Зайнуллин белән, Азат Зайнуллин бик җиренә җиткереп уйнады мин башкарган көйләрне. Әйтик Җанкай Җанаш, анда инде төп башкару өчен халкыбызның Илһам абый Шәгәров репертуарыннан Карурман җыры. Аннан соң инде бүген дә ишектер ул җырны мин 91 елда ишеткәнем Башкортстан җырчысы Фәнәви Сәлиховтан, Әфәрин Акшурин иҗат иткән ки ул Хәсән ага Туфан сүзләренә. Һәм мин 93 елда шушы җырны башкарганнан соң ишектер ул минем башкаруда халык күңеленә кереп, аны менә бүгенге көндә дә шушы җырны өстәмә башкаралар. Мин аны кайбер бер җирдә югары нотасы бар, андан ишектер ялганлап кына китәм мин. Ләкин мин аның шушы җырның ишектер атмосферасын тутар алдым. Мин аны аңлап җырлар һәм менә шушы җыр миңа гран-при алырга ярдәм итте дип әйтәм мин. Анда ул елларны татар җыры конкурслары ул менә хәзер татар моңа дип инде. Ул хәзер теге башка радиолар үткәрә торган татар җыры ул бөтенләй, ә ул элек ул бик дәрәҗәле конкурслар санала. Аңа җырчылар безнең ныклап торып әзерләнәләр. Ул башта 88-89, аннан соң 2 елга бер генә калдырдылар аны. Менә 93 елда анда 300-дан артык катнашучы катнаштан. Ул бер атна барды, аның беренче туры гына 3 көн барды. Әгәр дә минем анда җирәбә сикерттеләр бит. Җирәбә сикерткәндә минем 3нче көнгә туры килмәсә, мин беренче көнгә туры килсә, мин анда җырлый алмаган булыр. Мин инде анда шул тавыш беткәч, миңа кемдер өйрәткәне, даже шул укытучым Миңлави тәкъдим итмәгән микән 50 грамм коньякка кайнаган чәй белән ишеп, җырлап, тирләнеп, менә булган салкынны 2 көн эчендә куып чыгарып бетереп, уңышлы гына
ошонун биринчи орун алдык даражада жылдар катары келип ал бек болду. Анда энди ол жылы ничектир бек көп бүлөклөр алындан да ошол мен энди башта болгон студент жазы конкурсы. Анда мен экинчи орун гана алдым. Мен ошол бир иш атына алдан болду ол. Менде анда ойлоп койгон эдим. Мен энди мында экинчи гана орун алгач, мага тиги конкурска татар жырына ныкылабыраак азырланырга керек деп. Анда энди жюри председатель Илхамовый Шакировге, шундан соң энди ошол конкурста Алланын рахматы менен мен биринчи орун алганга туура келди. Мен бек иш ушунда лауреат болгондон соң энди мен өзүмдү жыйнап туруп, мен бет энди Казан Давлет Педагогик институтун битиргеч окутуучу болуп, авылга кайтып кетерге да ишейм. Ол энди мен эң биринчи орун алгандан соң жырчы болуп кетерге керектир деп Культура министрлиги каршында иштирген Карыштын Майжанов ансамблинде жырчы болуп ишке келдим. Анда 3 жылда 4 ай иштегенден соң мына бүгүнкү күнгө кадыр филармонияда битирип, ушунда иштей беребиз, Аллага шүгүр. Илхамовый янына мен вообще кутум алып келди, келергеме, келмескеме. Кадыр мен жылдым да, жо Илхамовый мен бетинде айтканымча 88, 89, 91 конкурстарда катнашкан. Кадыр всё, Дворец спортта 3-чы тур болду. Кадыр менин мәрхүм абый түшкөн малайым менен жыл площадкада. Кадыр конкурс где-то бир 11-лерде гана битти. Да, шондан соң кетти дегенде жюри неге? Совещаниеге. Мен энди элеке жылдардан билем 2 саат барайын. Анда ол Башкортстандан келген жырчылар фалан, фасмета анда тиги китайында краш, не. Кадыр жыл площадкага абыйлардын кайтасы бар. Мен бир нерсени күтүп турмушу кайтым да кеттим. Шондан соң Хамдун апа мәрхүманын экинчи кандидаты менен тиги кайрыйта тапшыруу бар эбит. Шона телевизорду кабыздык да уже телевизорге келип яздырган, шулай Гран-прини Казан Давлет Педагогик институтунун 4-чү курс студенти Рустам Закиров алды деп, абый түнгүртүйтүп аркага кетип салды шатлыгынан. Кадыр мен уже экинчи күндө гала концертка чыктык да, кадыр өзүм шейинден деге Илхамовыйна Багилат мишим болмасы бир ярдада кыстадым ал деп наматка. Буларды тегебединде. Кадыр тегинде уже репетиция алдынан Илхамовый ким билендир шыгышып тура кадырлаймын. Кар жюри председатель болгач Илхамовыйга көрмөшүм болбойт. Мен менен янына келип көрүнөргө керектир энди. Шундан соң тегенин келишкен күтүп туруп, кадыр мен энди мага 2 жыл бергендер, гран-при боларак, башкалар 1 жыл жырлый. Кадыр өзүм шайында мен Илхамовыйдан жылысыздар күтүп, менин янына келдим да энди кадыр күтүп тура менен Давайнекеш. Молодец, мотор жырладың. Шулай бүгүндө сыратмайын да сен деген сөздөр күтүп келдим энди менин янына өзүмчө хистенип. Айтам сонда, соң менин янына келдим да мен сен кеше кая кеттиң Ташакбаш деди да. Шуну менен ну, кеттім де бардым енді. Ана жол нелер, хислар, эмоциялар. Мына деге
Әйнде шул үземнең инде теге чыгып җырлау анда бит инде бар менә ул теге дулкыннан соң менә шушы ул үзенең сольный концертта 15-20 җырлаганда бер нәрсәсе юк. Менә бер башта эмоциялар булып ала. Андан син әйтик бер җырда ялгышырга можеш, сүзләрен ритмнан китергән можеш әйтик. Ә монда бит бер җыр. Исең атыга ул аның теге $1000 уже кем икән бу? Ул анда бит инде халык әйтән, ул ни паблату алгандар, фаландар, тигәндер, моны кемдер сөйләшкәндер. Анда $1000, ул вакытны долларның әле кем bir Казан шәһәрендә bir 100 генә кеше тотып карагандыр ул долларны. Доллар сата торган иде, $1000. Шунда мин инде үземнең ничек кенә дә булсам әйтәм җырлап. Менә шуның үзем команда менә кем әйтте? Шул 93 елда шушы конкурстан гал концертта җырлаган записьне тыңлый алмадым мин. Телевизорда да табып булмады шуны. Менә шул записьне гел күрәсе килә ничек анда. Мин вакытны 58 кило. Авызгына баранда. Акылмак. Хәзер Рөстәм Закировны тыңлаганда, аның җыр сәнгатенә кереп китүе бик табигый тоела. Әмма Рөстәмнең үзе өчен алай җиңел генә булмый ул. Әнә беренче класстан ук күрше Рәдис белән икесен аерып алып җырлаталар. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәт яме. Мәктәпкә барганда ук җырлап бардык инде без. Рәдис белән. Безнең Рәдис белән икебезнең тавышлар туры килә. Без инде мәктәптә, клубларда, менә шул авылларда әйтик. Ай сайын әйтик. Бәйрәмдә инде бигрәк революция көненә карата яңа елларына 8 март, 25 февральдә инде үзебезнең әтиәниләргә концерт куйганда Рәдис белән без икебез һәрвакыт җырлый инде. Игенче җырын башкаралар без. Рәдисең дә тавыш көчле, минем дә көчле, шуны бер-беребезне уздырып җырлый, шул без чыгып җырлый башлагач көләләр инде да икебез. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәт яме, игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә. Үзем шул 3 яшьтән хәтерләмим мин. 3 яшьтән шул ул искәрәк капкая, ул теге капка авыр капкая. Ул теге яңгырлар ниләр яганда без аны көчкә ачып көчкә ябып керәдер. Ondan sonra indi şol мәктәпкә әзерләнү чорыннан үзебезнең классташлар белән әзерләнеп, анда инде шулай классташ Рәдис белән туган телләрне җырлый бардык инде без. Мәктәпкә укырга барганнан соң өйдәге вакыт эшләрне бетергәннән соң рәхәтләнеп без хоккейн, футболын мин үзем гомумән спортны яратканнан соң инде бик күп спорт төрләрендә чаңгыда да шудык, хоккейда да уйнадык, футболда да уйнадык. Балалар белән инде һәрбер чорның үз әйтик яз көне инде без кар бетешкә безнең бәчәле дип әйтәләр инде ачылада шунда инде без флаг алыш уеннары, анда куш-куш, шунда төрле уеннар, аннан соң китә шиш дип әйтәләр инде без аны 4-нче, 5-нче классларда безне Җагыра башладылар иде, мәктәпне битергәннән соң шул шигендер араларын эшкәртәдек, без күкрүз араларын эшкәртәдек. Аннан соң инде көз көне безнең ул вакытны менә хәзер үзебезнең балалар белән чагыштырып карасаң, 4-нче класста инде абый 7-нче класста безгә ул вакытны капалкалар әле аның яңгырда катырак аябая. Шул бәрәңгене ничектер кул белән генә аларга безгә Расих абый белән икебезгә 1 гектар җир бүлеп бирделәр. Менә без анда где-то бер октябрьнең Унысына кадәр шушы бәрәңгене икәүләшеп алдык. Колхоз авылында һәрбер балага инде югары шамдала, түбән шамдала безнең авыллар ул вакытны инде әйтик һәрбер бригадның 30-40 гектар бәрәңгесе бар иде. Менә шул 16 буразны шулай ничектер күп инде. Бу бәрәңге шулай әтегә шигендер инде аның где-то бер шул 6-10 диге әйтик аларак классларга, күбрәк кечерәк классларга Шундыйрак балалар җырлары истә калган. Әйе, ярата Рөстәм җырларга. Бәлки күңел түрендә җырчы булу уе да юк түгелдер. Әмма 8-нчене тәмамлагач, ул башка классташлары сыман күрше авылдагы урта профессиональ техник училищега төшеп китә. Шулай булырга тиеш кебек бит.
Кеше үзенең күңеле алгысуына күз йома. Тормыш тыныч кына тәгәри бит. Нигә ашкынырга? Әйе, янәшәдә тавышың бар, моңың бар. Әйдә, музыкаль белем ал дип әйдәп торучысы да булмый ул чакта. Әни, моннан bir 10-15 ел элек безнең белән горурлангандыр инде. Ул хәтта бүгенге көндә хәтере юк әле. Ягъни инде ел ярым абыйларда тора ул. Мәтәскәдә. Анда абыйның хатыны, инде хәзер безнең основной үй янда атнага бер генә кайтып берем инде. Инде теге әтинең әйткән сүзе булды. Ул инде без теге җырлый башлагач, менә безнекеләр теге әти белән бездән теге сездән юк инде дибәрәк алар шундыйрак тәрбия инде. Безнекеләрдән булмас инде бер нәрсә. Шуннан соң 93-тә катнашканнан соң урын алганнан соң шул ук теге концертларда катнашалар инде. Җыелма концертларда әйтик. Шуннан соң төшерә телевидение. Хәзер авылга кайтасың да, менә шушы концертта мине күрсәтергә тиешләр. Күрсәтә. Игел баштарак бер 3-4 ел шунда күп кенә концертларда мине күрсәтмичә төшереп калдырдылар инде. Күрсәтмиләр. Шуннан соң кайтасың, шуннан соң мин инде төшкән концертларны кайтып әйтми башладым инде. Шуннан соң әти әйтем дә, әти мине туры сүз дигән ул. Малай ул хатны ябыкта, кыяфәттә булмагандыр, бик күреп тә битермисең бит. Теге кыяфәт юк дигәннән. Может кыяфәт начар булгандыр инде. Может теге киемгә дә ихтияҗ, может шуңа да төшереп калдырганнардыр. Нәрсәгә төшереп калдырганны әйтмиләр инде. Шуннан соң әти мәрхүм малай ябык шул син. Күрәсең монда булай торып тора, теге пишеп торалар анда дип. Шуңа күрсәтмиләрдер сине малай. Булай торып әти әйтә торган инде. Хәзер инде теге ул яктан теге юк күрсәтеп торалар теге. Минем үземнең бер кайчан да нисәп мине телевизордан күрсәтмисез, нисәп әс күрсәтәсез дип теге килеп анда алай торып борчы бергән раз күрсәтергә телиләр икән. Күрсәтәләр. Күрсәтмиләр. Ул бит инде теге бүгенге көндә үзеңне күрсәтәсең кичә шулай Instagramлар, ниләр, телефоннар бар. Минем ул да югына, ады телефоннан гына йөрим. Кеше сине күрергә тиеш. Син үзеңне күрсәтергә тиеш түгел, дип сорыйм инде. Ondan soң кайткач, bir yılda 8 ay мен өзімнің оқыған жерде өзім баяншы жырлағаш енді ул вакытта әле теге шофер булып эшләү колхозда ул моны нәрсә дип әйтгәндә бабыла туган әлегә. Мәктәбә ул теге белгән кешеләрнең әйтик, минем үземнең инде теге үрнәктә шушында 1 елда 8 ай мен ул вакытны клубта Худрук, баянчы булып эшләдем. Аннан соң шушы беренче тапкыр Татар җыры 88 конкурсы Татарстан культура министрлыгы игълан итте дә, шушы конкурста барып 88 елда шушы Үрнәк клубында эшләгәндә катнашканнан соң 89 елда инде Казан дәүләт педагогик музыка факультетына укырга кергә туры килде. Һәм шунда 4 ел белем алган чорда бик күп кенә конкурсларда катнашып, үземнең менә шулай җиңелчә генә шушы иҗат җылына кирип киттем дип әйтергә. 89-90
да Ижрал Татарстан анасын 91 елда шулай дипломат булып, анасын 93 елда уже бүтін халыкара татар жырында гран-при алганнан соң инде 93 елда профессиональ сахнада эшлей башладым. Уже профессиональ сахнада эшлей башлаганнан соң үзем инде әйтек лауреат булганнан соң әйтек сразу шештирәп чыгарлык минем репертуар юе. Bir 3-4 ел репертуар топлаганнан соң үземнең сольный концертлар белән башта инде без бергәләшеп эшләдек Эльвира Хайруллина белән. Аннан соң үземнең күңелдә бар иде инде шушы профессиональ сахнага аяк басып җырчы булып китәсәм, Казан сахнасына әтине алып килеп җырлатырым. Әти бик матур җырлыйдыр безнең. Шушы якын тирәдә ул әйткәнемчә менә мин аны bir елны 12 концертлар залында, аннан соң икенче елны Галиәскәр Камал театрында концертлар бергәндә әтигә үзем баянда уйнап, шулай җырларга туры килде. Аннан соң шул бер үкенечем генә калды. Әтине менә профессиональ баянчылар белән профессиональ студияда тавышын яздырып кала алмаганга гына менә шундый үкенеч бар. Гомер узган саен әти-әнигә мөнәсәбәт тә үзгәрә бара. Яшь чакта каршылыкка керәсең, син үзең генә беләсең кебек тоела. Әмма бик күп нәрсәне яши генә аңлыйсың. Күп нәрсәгә яши генә төшенәсең. Әни мәктәптә техник работник булып эшләде, әти инде ана чакта бригадир булып эшләде, аннан соң инде завферма булып эшләде, аннан соң инде ул бигрәк тә күскене аны уялардагы ындырта багана бригадир итеп, чөнки әти бик гадел кеше, анда ындырта баганнан 1 грамм ашлыкны урлаттырмый торган. Үзе дә урламый, башка кешеләргә дә урлаттырмый торган. Шуңа күрә аны гел ындырта багана инде ул гадел кеше булган өчен шунда мин белгәннән бирле күп еллар шунда эшләде. Үзе әйткәнемчә бик матур җырлыйдыр. Аннан соң инде әти яратадыр безнең сабан туйларда аркан татышында үзенең гәүдәсе бик зур булмаса да гел икенче урында ким булмый торган инде. Күп тапкырлар аркан татышында беренче урындан алганы, хәтердә менә шул яктан көчле дип әйтәм. Әни инде әйткәнемчә мәктәптә техник работник булып эшләде һәм бүгенге көндә мин аның чагыштырып карыйм. Шул хәлле көчле кеше булган. Ул менә шу безнең 3 малай бит инде без. Шушы 3 малайга носкын да бәйләгән. Перчаткасын да бәйләгән. Гомумән безне чиста иткән, өйдә тәртип булган, һәр вакыт ашарга пешкән. Мин гомумән әнинең хезмәтләрен елдан ел үзең шәмәнә нәтиҗә ясап карыйсың, үзең менә шу яшькә җиткәч ничек өлгергән икән, ничек шулай көчле кеше булган икәнне мин әле җәй көннәрендә әле шул менә шул әни алып чыгып китә торган безне Уфаллар арбасы белән әле шушы җәй көне 35-шар 40-шар Уфаллар арбасы белән пешәндә кайтырга өлгерәләр без менә шул әле ул эштән соң бит. Әйтә ул сәгать кыш көннәрендә инде менә мәктәпкә җакканда, мәктәптә агач белән җагылый. Иртәнге 2нче ятуда турып китә инде. Яни ятуы 4 сәгать җакы белән шулай йөреп бит әйтәм бит бүгенге көндә менә шул һәрбер эшләгән эшләрен һәрбер вакытка кире кайтып калганда, әнинең көчле булуына табыттыга инанасың. Рәхмәттән башка бер сүз юк әнигә. Algan pışalım tüben urda yugarısı işçisi bik dusanım yaşı şulay gümür buyu iş pışalım bir bulup dostluk buğunan buğunuğa küsteni güzel jar bulup pışalım şanasıla Şeyler jitse varbasın Şırla bütsen sizdirmide Üç pışalım arası Üç pışalım arası
Казан арты элек-электән мәгърифәтле як, осталар ягы булган. Һәр авыл үзенчә кәсеп иткән. Пошалымнар мәсәлән, арба, чана белән дан тоткан. Рөстәм Закиров әнә шул 3 пошалымның берсе урта пошалымнан. Җыры белән, аннан соң фестиваль оештырып, ата-баба һөнәренә хөрмәт күрсәтеп, бу авылларның данын тагын бер шалатты Рөстәм Закиров. Пошалым инде ул электән үк мин туган шук, аның даны безнең тирә районнарга, әйтик, безнең шиктәш районнар Балташ, Арча, элек аның әтнәсе дә безнең Арча районына керәде, аннан соң инде Кукмара, Саба, әйтик, шушы Теләши районнары да аның даны ул районнарга барып җиткәндер дип уйлыйм. Инде берничә авылга багышлап җыр яздырга туры килде. Аның иң беренчесе без бергә узак елларга гына миндә музыкант булып эшләде. Мәмдәл авылы егете Фәрит Әхмәтовның Мәмдәл үзләренең авылына язган җырны, Фуат Мифтахов сүзләренә шушы җырны 97 еллардан микән 98 елларда җырлагач халык арасында популярлашып кетте. Аннан соң мин Чистай районының Каргалы дигән авылга җыр башкардым. Аннан соң Балташ районының Кенәбаш дигән авылы җыр яздырдык. Шушы Кенәбаш авылына җыр яздырганнан соң инде радиода ишелгәннән соң үзем авылдан китеп барышлый. Безнең авыл кызы Балташта яшәүче Венера дигән безнең абыйлар белән укыды ул. Аны уникә утыртып төшергә туры килде. Безнең авыл турында җыр булмас инде Рөстәм абый, Рөстәм диде инде. Мин үземчә миңа инде югары шалым кешеләр дә тәкъдим иткән иде. Югары шалым турында җыр яза. Минем ничектер шушы бездә бит инде 3 шалым, югары шалым, түбән шалым, урта шалым. Минем авыл шушы 3 шалымны берләштерәсе килгән. Инде менә шу чана, арба, гомумән кул эшләре белән дан казанган авыл инде ул, ансы югары шалым. Менә 2003 елда шушы җырны яздырып, 2004 елда презентациясын ясаганда без аны матур итеп, чөнки безнең инде шушы авылларда мин һәрберсен тыңлыйм, инде бергә үзешчән сәнгатьтә катнашып җырлап үскән егетләрне дә беләм, олы буын кешеләрен дә беләм. Шушы үзешчән сәнгатьтә катнашучылар белән ничә кирәк, мин инде шушы җырның презентациясын ничек үткәрергә икән дип уйланып йөрдем дә, шушы чаналар белән бергә бәйләп, чаналар ярышы үткәреп, сәхнәгә чаналар куеп, шушы пшалым 3 пшалым шигезәк дигән җырның 2004 елда презентациясын ясадык. Һәм инде кайбер елны 2 елга, кайбер елны 3 елга шулай пшалым чаналары җыр конкурсы үткәрелә башлады. Инде шушы пшалымның әзрәк кенә мин әйтәсе килә, менә шушы чаналарның тагы да ясалуын bir 20 елга узын айттым. Ул вакытта инде чаналарның кирәге калмый башлаган. Мин аның белән ныклап торып Америкада тарыштым. Без 2002 елны без дигәнем 4 кеше делегация, ул вакытта Бөтендөнья татар конгрессының җитәкчесе Индус Тахиров, аннан соң безнең җәмәгать эшлеклесе милли үзәкнең җитәкчесе Ринат Закиров һәм мин Америкага барырга булдык. Ни өчен барырга? Чөнки Америкадагы ватандашларыбыз, дөресрәге милләттәшләребез безгә чакыру җибәргәннәр Бөтендөнья татар конгрессында һәм шунда без уйладык та, шунда сәяхәт кылырга, анда күчмә утырышыбызны үткәрергә булдык. Әмма ләкин барганда сүз сөйләп кенә булмый, безгә bir җырчында алып бару кирәк булып чыкты. Уйлыйбыз кемне алып барырга. Монда әйтәләр инде, сез менә бүген көндә бик тә популяр булган эстрада җырчысын алып барыгыз. Чөнки аның исеме дә кирәк, бүгенге заман җырларын да ишетсеннәр. Без уйладык та башка төрле карарга килдек. Анда Америкада, Вашингтонда булсын, Нью-Йоркта булсын, безнең бит борынгы татарларыбыз яши. Алар заманда аларның бабалары, әтиләре, әниләре моннан күчеп киткәннәр. Алар кайберләре Кытайга барып елашканнар, кайберләре Япониягә, кайберләре Кореяга, шуннан соң Америкага килгәннәр. Алар затлы, зиялы нәсел балалары, һәм алар татарның инде моңлы җырларын, традицион җырларын яраталар. Шуннан соң эзли башладык. Әлеге дә баягы татар җыры конкурсында гран-прийны алган җырчыбыз, ул чын мәгънәсендә халыкчан һәм һич кенә дә ялгышмадык. Америкада без атналар артык булдык, башта Вашингтон каласында булдык. Анда Америка даирәләре белән очраштык, татар җәмгыяте белән очраштык, сәясәтчеләр белән очраштык.
hem ondan sonra New York'a bardık, hem Koyağına barsak da bizning 4 kişilik delegatsiyada en popüler kişimiz Rüstem Zakirov oldu. Bizde tыңлыйлар, бегейбәт, бәхәсләшә, бездә сораулар да бирәләр, барысы да бик батыр. Әмма ләкин соңыннан Рөстәм Закиров җырлап җибәргәч, бөтенләй башка төрле инде рух өстәлә безнең очрашуыбызга, аны бик тә якын иттеләр. Ул менә анда яшәгән татарлар белгән, яратып өлгергән борынгы җырларыбызны шул хәтле матур итеп, үзәккә үтәрлек итеп җырлады. Ул җырлап кына калмады, андагы җыелган халык аңа кушылып бергә җырлап утырдылар. Менә бу безнең очрашуыбызга ям бирүдә Рөстәмнең өлеше искиткеч зур булды. Рөстәм Закиров татарның җыр сәнгатенең дәвамчысы. Буыннар җебен үзмичә бүгенгедә яңгыраучы җырчы. Сәхнәдә ул ихлас, күңеле белән дә, тавышы белән дә. Тавышы үзлерлек дәрәҗәгә җиткәндә дә ялганга бармый торган. Үзеңне мин булабый әйтәдә настройдан тора. Менә бу 2003 елда Башкортстанда теге президент сайлаулары белән йөргә туры килде. Көненә урамда менә ул вакытны ноябрь, декабрь айлары ишәр концерт, унар җыр урамда җырланыла. Көн сайын теге шулай җырланылды. Җырлыйсың. Гел менә настройдан нидән үзең менә армиядә тоже хезмәт иткәндә юка гына бер теге ни белән торасың. Башта пилотка или бүрек дигәндә шул урамда күпме пласта басып торасың анда 3-4 сәгать. Кулда да калын түгел и ничектер үзеңне үзең саклыйсың, тоңмыйсың. Именно да менә көненә 30 җырлай бирдем, шуннан соң шуның эшләп бетереп кайттык. Все уже икенче көнне тавыш юк. Менә әни булганда бик рәхәт шундай бер җыр бар безнең уртак җыр. Ул әйтә иде инде. Ул бит мин кайтып йөргәндә күрәм, әнисенә хөрмәтен күрәм инде. Ул минем әнигә карата хөрмәтне күрә иде. Менә шунда бер сүз булмас микән? Теге әниләр турында җыр булмас микән дип инде. И бик матур җыр килеп чыкты. Менә мин аңа әйтәм инде. Аннан соң язмыш, ул шактый җырларны җырлый. Менә Вазыйх абый, ул инде теге күбрәк халыкчанрак җырлар башкарырга көйләр. Бер композитор табылса, язмыш турында җыр дигән иде ул. Менә хәзер үзе дә сөйнеп бетә алмый, мин дә сөйнеп бетә алмыйм. Безнең гимн тибында бер җыр барлыкка килде. Менә язмыш гомерләр үткәндә, йомгаклык үткәндә шул кадәр не инде ул. Күңелгә шуйман күп кешеләр теге югары бәяле, мин аны күпме тыңласам да, теге бала җыннары чыгып үзенең нигә мин яздым икән дип кай вакытта әйтеп куйсаң, җырчының ни дигән инде бу. Осталыгы, композиторның. Менә тандым барлыкка килә. 3 кеше әгәр дә шундай ни итсә, менә Рөстәмгә бит аңа теге бик сирәк ала ул эстрадны теге кызу җырларны. Аның бит инде тавыш бар, иркен, сугыш, и шуңа күрә күбрәк халыкчан ритмдагы җырларны. Мин шуңа текстны язганда да Рөстәмгә аерым язам, аерым күрсәтәм мин аңа үземә дә. Бик таләпчән бит ул. Бик игътибарлы сүзләргә. Ул туры әйтергә может. Миңа бармый ул. Үземнең хезмәтне бик авыр хезмәт дип әйтмәсәм инде. Чөнки ул теге аның авыр нәрсәгә авыр дип әйтмәсәм, чөнки мин ул эшне яратып башкардым. Яратып эшләдем. Ул минем ничектер үземнең теге тормышымны алып барырга ярдәм итте. Анда теге әйтик, материаль, финанс ягыннан анда күбрәк тәшәргә мөмкинлек булганда, аслы инде минем үземнең гаеп. Мин үземнең бүгенге көндә менә 29 ел эшләдем. Мин үземнең шушы эшемне бик теге бүгенге көндә авыррак. Бүгенге көндә нәрсәсе белән авыр. Чөнки без элеккеге шикелле итеп материалдан теге акча шабитереп булмый. Аннан соң икенчедән шул яңа җырлар без башкара ала торган җырлар язылмый башлады. Теге тыңлаучы үзгәрде дип әйтәм. Аннан соң икенчедән шул аранжировкалар кыйбатланды. Аларга теге просто бүген җырның расходы күбәйде. Нәрсә дип әйтәм, менә аны товар итеп чыгарганчы бик күп акча кертергә кирәк. Әле товар итеп җиткергәннән соң да аны тыңлаучыга җиткерү өчен шул кайбер источникларга акча кертергә кирәк. Менә шул ягыннан бүгенге көндә чыннан да яшьләргә безне мин инде үзем әйтәм һәр вакытта, без әзрәк җырлый белгәнгә җырчы булып киттек дип әйтәм инде. Бүген кызганычка каршы җырлый белмәүчеләрнең дә ничектер интернет сәтләрендә дә, телевизорда да күренәселәр килә,
җырчы буларак. Шуңа күрә җырлаучы бар һәм җырчы булган әйтик шәхес бар. Әйтик милләт өчен кирәк булган җырчылар бар. Әйтәләр бит, техниканы сизе берер дип. Менә җырны да сизәргә кирәк. Менә бу өстәл генә бар бит инде. Менә бик күп шифава әйткәннәр, бик күп ясаганнар, бик күп әйтик. Аны шул катлаулы җырны көн саен менә карап, аның изенә кергәнчә, менә синең үзең теге күңелең, җаның урысча әйтсәк инде автоматически шул нидән издән бару өчен аны бик күп кабатларга кирәк. Тавыш юк дип фонограммага җырлап йөрмәдек инде. Үзең нидән тора, настройдан тора. Һәр бер кеше менә ул әйтәсең бит, кеше барбер Ходай Тәгалә көч бирә дип әйтәләр бит. Любой өлкәдә шулайдыр инде. Любой эшкә алынсаң да. Кем ул җырчы? Көй башкаручы гына түгел, сәхнәдән фикер җиткерүче, хисләр ачучы да. Әмма моның өчен сүз кирәк. Хәсән Туфан шигыренә язылган "Агыла да булут агыла" белән яңгыраган Рөстәм Закиров сүзгә талымлы. Аның җырында әнә Зөлфәт тә яңгырый. Бу заманның шагыйрьләреннән дә күңеленә якын ям эзли ул. Рөстәм ул бик менә чыннан да бик тырыш, бик үзенчәлекле кеше. Ул җыр дигәндә, сәнгать дигәндә бер җырлар эзләп табып, яңа җырлар табып, халык җырларын табып, һәм яңа җырларны иҗат итеп, үзе эзләп, үзе композиторлар белән сөйләшеп, менә шулай шулай изләнеп, рәхәтләнеп сәхнәне яратып эшли торган кеше ул. Җырны ул менә төмрә төшмичә, эзләп, җырлап карамыйча, үзенә ярыймы ул җыр, ул ноталар туры киләме, бөтенсен уйлап эшләмичә ул җырны җырламаячак та. Менә шундый кеше ул. Шундый кеше җиренә җиткереп, һәр эшне җиренә җиткереп эшләп, һәр җырның тәмен табып, менә аның бит әле җырны җырлыйсың, менә булай гына җырлап була, теге менә аның иченә кирип җырлый торган кеше ул, чын мәгънәсендә. Аннан соң мин шуңа сокланам Рөстәмнең балаларына. Менә аның хәзер аның малайы да инде зур үсеп җиттеләр бит инде. Әле мин аларның мондый кичкенә вакытта рәхәтләнеп җырлап йөргәннәрен беләм. Шуңа күрә менә аның кызы да хәзер Миләүшә безнең училищега, музыка училищесына Казанның кирде. Быел гына мин аның приемный экзамендә утырып, аны тыңлап, рәхәтләнеп, хозурланып кайттым. Чөнки ул бик күптәннән инде җырлый, концертларда да, зур концертларда да катнаша, бик күп зур урыннар алган кеше. Мин аның киләчәге дә бик зур булыр, аның киләчәге дә халыкка
яраттырып, шулай җырлап, рәхәтләнеп безнең мәдәниятебезне үстерергә тиеш шул кыз. Люция да бит рәхәтләнеп, менә берсен ничектер таныштылар. Мен аларны сәхнә бит инде таныштырып, сәхнәдә алар бергә эшли башладылар. Сәхнә аларны таныштырып, кавыштырып, рәхәтләндереп бергә эшләп йөрделәр алар. Хәзер аның Люция да аерым да эшлиләр алар. Бергә дә эшлиләр, төрле чаклары була. Мин менә аларга сокланып карыйм мин. Чын мәгънәсендә сәнгатьне яратып торган, чын мәгънәсендә үзләренең менә милләтебез белән рәхәтләнеп, милләтебезне яратып эш иткән кешеләр. Бер җыр авторы аранжировканы ясады саксофон белән. Шул аранжировканы әти ишеткәч, әйтте, менә Айрат улан, сеңлең белән уйнарсың, бер номер булыр. Шуннан бирле өйрәнеп, куеп, шул хәтирә исемләнгән җыр уйнап җырлый идек. Сәламәтлек, озын гомер телим инде аларга. Шулай ук мине яратып торсыннар, мин дә аларны шулай ук яратып торырмын. Балачакта бик күп аларның концертлары булган иде. Мин хәтерлим, алар иртә килсәләр, концерттан мин шулай шатлана идем, һәм минем өчен зур шатлык иде ул. Һәм артист булуларын мин каядыр 10 яшьләремдә сизә башладым, чөнки мин алар белән гастрольгә йөри башладым. Анда җырладым. Һәм инде аңладым, анда аларны беләләр кешеләр, аларның җырлаганнарын яраталар, җырларын тыңлыйлар. Мен кичкенә чактан беләм инде. Минем ирем җырчы булырга тиеш, баянчы булырга тиеш, күзе зәңгәр булырга тиеш, чәче кара булырга тиеш дип шундый тийләрем бар минем. Мен белмәсәм дә, ул Рөстәмгә бөтен туры килә. Шуңа өчен ну яшел зәңгәр светлый инде. Шул әйберләр туры килгән. Значит, нәрсәдер бардыр дип әйтәм инде. Значит, ул кайчандыр теге сразу язылып куйган булгандыр инде. Ташлама, син мине ташлама. Тормыш әле яңа башлана. Юллар озын, еллар кыска. Алмаштырма мине башкага. Без теге иҗат иткәч, хәзер теге сәхнәдә булгач башка тормышны күз алдына китерә алмыйбыз. Шул тормыштан башка бөтенләй башка тормышны күз алдына китерә алмыйбыз. Аллага шөкер, Аллага рәхмәт. Шулай сәхнә юлын белән киткән өчен. Чөнки ул сәхнә юлы бөтен кешегә бүләк итә алмый инде ул сәхнә бит инде. Бик авыр да шул вакытта теге икенче төрле юл дип әйтим мин теге. Гадәти юл түгел. Аның теге үзенең нечкәлекләре бар инде. Ул нечкәлекләрен без сәхнәне яраткач онытабыз. Авырлыкларын үзенең. Шуның өчен Аллага шөкер. Мин риза, Аллага шөкер. Барсы өчен дә. Менә шулай барса, мин рәхмәтле. Canımı uyar su davuldan kışlara. Nice yıl yaşap da suyunu bilmegen geldik bu yere. Ufka sal suğa sal sinmine, üzümde birdirilen yanalar. Üzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulur halalar. Ufka sal suğa sal sinmine, üzümde birdirilen yanalar. Üzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulur halalar. Biz şey артында сөйләшеп утырдык аның белән. Мин аннан сорадым, Рөстәм әйтәм, нишләп син иҗат итми башладың? Ни өчен син сәхнәдән югалдың?
Эльмира мине бер нәрсәдә илһамландырмый. Менә була бит шундый чорлар, ничектер син битарафка әйләнә башлыйсың, ниндидер апатия башлана. Аның да менә иҗатында шундый ниндидер бер торгынлык чоры булган инде ул. Һәм инде шундый шаяру катышкын әйтеп куйды. Эльмира, бәлки син миңа берәр җыр язарсың, бәлки мин шул җырдан соң илһамланып китәрмен. Бу минем күңелгә кирип калгандыр инде мөгаен. Һәм менә Рөстәмнең шу 4 сагать ярым үзенең тормышын, язмышын сөйләве дә бәлки шушы җырда чагылыш тапкандыр. Мин аңа җанымда яз булып кала әле дигән җырны иҗат иттем. Тизрәк аны Фирза абыйга тәкъдим иттем. Фирза абый әйтәм, әйтәгез шушы сүзләргә Рөстәмгә җыр иҗат итик әле. Ул берничә көн эчендә аңа җыр иҗат итте. Һәм шуннан миңа шалтырата, Эльмира, мин нәрсә булганды аңламыйм ди, мин булай ашыга-ашкына җыр яздырганын бөтенләй хәтерләмим. Һәм менә шушылай итеп иҗат ителде бу җыр. Ул аңа үзенең менә шушы ничә еллар буе җырга сусаган халәтен салгандыр мөгаен. Ул бер тыңлаудан тыңлаучылар күңеленә барып җитте дип исәплим, чөнки бу җырны Рөстәм чынлап та яши. Көздә янып торган урман төсләре, кып-кызыл миләш баланнар яшәүне искәртә. Гомернең узуын түгел, гомернең матурлыгын. Рөстәм Закиров җырлаган җырлар да шулай. Күңелнең бер юлы берничә кылына кагыла. Кагыла да бу җирдә ихласлык, матурлык барын искә төшерә.